Роберт, сизәсеңме? Синде яңа парфюм? Юк, язысы килә. Бу Татарстанның төп җиде яңалыгы башлыйбыз. 1 март көнне, ягъни кичә, Республикабыз президенты Рөстәм Миңнеханов 63 яшьлек туган көнен билгеләп үтте. Туган көнегез белән сезне, Рөстәм Нургалиевич. Сезгә тазалык, саулык, бетмәс төкәнмәс энергия һәм күңел тынычлыгы теләп калабыз. Республикабыз белән идарә итү кебек мөһим эшегездә уңышлар сезгә. Узган атнаның төп яңалыгы билгеле, Япониянең Якогама портында карантинда булган Diamond Princess лайнерынан россиялеләрне Казанга кайтарту булды. 8 кешенең 4-се Татарстанлылар. Казанга килүчеләр арасында бер бала булуы да билгеле. Япониядән кайтартылган россиялеләрнең барысы да хәзер республиканың инфекцион дәваханәсендә карантинда. Алар янында тәүлек дәвамында табиблар һәм башка медицина белгечләре кизү тора. 3 кешедә коронавирусның җиңел түре ачыкланган. Әмма вирусның таралуына бер куркыныч та юк диләр. Лайнердан кайтартылган кешеләрнең барысы да махсус боксларга урнаштырылган. Аларның куркынычсызлыгын Росгвардия хезмәткәрләре тәэмин итә. Россиялеләрне Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов үзе һәм Роспотребнадзор башлыгы Анна Попова каршы алган иде. Анна Попова искәртүенчә, Казанда яңа вирусны ачыклау һәм дәвалау өчен барлык шартлар да бар. Без исә авыручыларга тизрәк савыгып, гаиләләре һәм якыннары янына кайтуларын теләп калабыз. Сез уңайнан интернетта «Своих не бросаем» флешмобына кушылучылар көннән-көн арта бара. Гади кешеләр дә, танылган шәхесләр дә карантинга эләккән россиялеләргә тизрәк савыгуларын теләп, җылы сүзләр белән видео мөрәҗәгатьләр яздыра. Менә сез дә, хөрмәтле дуслар, матур видео яздырып, аны сторизга яисә лентагызга урнаштырыгыз. Менә мондый хэштегын да куярга онытмагыз. Россиядә эш эзләргә ярдәм итүче популяр сайтларның берсе китергән мәгълүматлар буенча, Татарстанлыларның 47% хәрби хезмәткәр карьерасын игътибарга лаеклы дип тапкан. Беренчедән, хәрби хезмәткәрләр эше пенсиягә иртә чыгу белән кызыклы икән. Тагын ташламалар, эшкә урнаша алу, хезмәт хакы, һөнәрнең дәрәҗәсе, социаль статус, гарантияләнгән карьера үсеше бараларда. Булай уйлаучыларны сөендерерлек хәбәребез дә бар. Яңалыкларга ышансаң, якын арада сез беренче тапкыр Төркиягә юлламасыз гына бара алачаксыз. Моны исә без әлбәттә бер дә теләмәс идек. Гомумән, тату төркеме инде күптән җир шарының төп лозунгын тәкъдим итте. Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Инстаграмында барлык хатын-кызлар өчен дә ялгызлыктан котылу рецепты белән бүлешә. Ярый, барысы өчен дә түгел, дин буенча яшәүчеләргә киңәшен җиткерә ул. Камил хәзрәт күп хатынлылыкны яклый. Безгә бигрәк тә аның бөек җиңүнең 75 еллыгында актуаль булырлык фикер ошады. Ике фронтка караганда бер тыл яхшырак ди ул. Кыска әмма түгел, тагын мөфти Аллаһ тарафыннан бүләк ителгән туган телне өйрәнергә чакыра. Димәк, чираттагы яңалыкка күчик. Окей, Google, татарча сөйләшәбезме? Google 4 елга беренче тапкыр үзенең тәрҗемә сервисына үзгәрешләр кертте. Яңа телләр истәде ул анда. Араларында татар теле дә бар. Шул ук вакытта тәрҗемә сервисы туган телебезгә тәрҗемә итеп кенә калмый, шунда ук татар теленнән дә икенче телгә тәрҗемә ясый. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән тәрҗемә итеп кара әле Google. Азнакайның хезмәт укытучысы сүз тезмәсе бер атна эчендә тотрыклы гыйбарәгә үрелде дисәк тә ялгыш булмас. Исегезгә төшерәбез. Радик исемле хезмәт укытучысы мәктәпкә бераз гына арган халәттә килә. Аны телефонга төшерәләр дә шунда ук интернетка да әләләр. Кулланучылар гадәттәгечә инде шунда ук укытучыга суд оештыра, мәктәп аны эшеннән үк азат итә. Бу хәлләрне бик авыр кабул иткән мөгаллим дәваханәгә эләгә. Укытучы хәлен белергә дип дәваханәгә аның укучылары, аларның әти-әниләре килә. Нәкъ менә алар хезмәт укытучысын яклап чыга. Аның чыннан да алтын куллы белгеч булуын аңлатып, мөгаллимне кабат мәктәпкә кайтартуларын таләп итә алар. Хезмәт укытучыларының табигатьтәге әйләнеше ничек тәмамланыр икән? Көтәбез. Ниһаять, түрәләр дә үзләренең пиджактан йөрүче роботлар түгеллекләрен, тере кешеләр булуын исбатлый башлады. Дөрес, әлегә моны бары хатын-кызлар гына эшли. Талия Илгизовна Миннулина машина төзелеше кластеры предприятиеләре утырышында Татарстан предприятиеләрен үзенең матур күкрәге белән якларга әзер булуын белдерде. Моны без уйлап чыгармадык, бу Талия Илгизовнаның үз сүзләре. Без исә комментарийлар да бирмибез, нәтиҗәләр дә чыгармыйбыз. Үзегез бәяләгез. Тимер Фирдус Тямаев. Без һәр даим аңа мәхәббәтебезне аңлатып торабыз, ул безгә үзен тагын да ныграк яратыру өчен сәбәпләрне өстәп кенә тора. Бер вакыт берәү Фирдуска бер үк шәһәрдә һәр көн күпләп концерт куюны шәп фикер дип әйткән. Фирдус исә беләбез, озаклап уйлап торырга яратмый. Тотта да шулай эшли ул. Узган атнада Тимаев Чаллыда 10 концертлык марафонын төгәлләде.
Аз гына хәл алды да 29 февральда Казанда шундый ук марафонын башлый Фирдус. Ул концертларга шул ук бер кешеләр йөрми микән дигән шик туды әле бездә. Фирдус танымасын өчен киемнәрен генә алыштыралар да, шул рәвешле Тямай шәхси сектасында булдырырга исәпле ахыры. Роберт, булды, сөйләп бетердек. Син кайт инде, киләсе атнага әзерләнә тор. Нәрсәгә? 8 март җитә. Бу Татарстанның төп җиде яңалыгы иде, киләсе очрашуларга кадәр.